Мен Мухаммединов Ринас, 11-ші А сыйныф оқушысы. Мен Зестинов Алмаз, шулай да 11-ші А сыйныфы оқушысы. Біз баскетбол бойынша шаһарда бірінші орын алып, зональный этапқа шықтық. Һәм анда да бірінші орын алып, Татарстан районнары бойынша ойнадық. Сіз баскетбол белән күптән шөгыльләнәсез инде. Кем сезне кызыктырды бу уенга? Мен баскетбол белән 5-нче класстан инде шөгыльләнәм күптән. Мен менә ярыш алдыннан гына булды инде ул. Безне капитан командабыз Айрат Латыпов бик оста уйнаучы ул, һәм ул безне әзерләде, тартып чыгарды, булышты безгә менә шундый ниләргә җитәргә. Сез менә 11-нче сыйныф тәмамлыйсыз инде. Сез кайсы уку йортларына барырга җыенасыз? Нинди планнар сезнең алда? Мен Казанга барырга җыенам, анда физика буенча ниндидер факультетларга керергә җыенам. Миннән шул Казанга Поволжский спортивный колледж, институтка. Бик зур рәхмәт сезгә, егетләр, уңышлар сезгә.